Төш вакытында Саба аграр көллияте Тулай торагы янында гадәти булмаган җанлылык башланды. Сценарий буенча Тулай торакның 3нче катында янгын чыккан. Бу вакытта анда 49 студент булган. Янгын чыккач та аларның 12сенең эштә калганы билгеле булды. Янгын сүндерүчеләр һәм коткаручылар шунда ук эшкә керештеләр. Эштә калганнарның 8-е тәрәзәдән чыгарылды, калганнарын носилкада алып чыктылар. Студентлар Тулай торагы коменданты Раил Миннеханов әйтүенчә, гадәттән тыш хәлләр янгын очраклары буенча көллияттә квартал сайын өйрәнүләр үткәрелеп тора. Бик актив катнашты безнең студентлар, 49 студент бар катнашканда. Шуның 12се этажларда калды, калгансы эвакуация итте. Шуларны пожарный машиналар кешеләре белән коткардык. Кемдер 8 кеше тәрәзәдән чыкты, калган 4сен носилкадан чыктылар күтәреп. Аллаһка шөкер, исән-сау бөтенесе исән-сау калдылар. Без игътибар итәбез, квартал сайын бу әйберләрне үткәрәбез, үтәргә тиеш. Аллаһка шөкер бөтен әйбер тәртиптә, без ел сайын пожарный надзор тикшереп тора, бөтен документларны бөтен әйбер тәртиптә. Тренировка вакытында хезмәткәрләрнең һәм студентларның янгын вакытында үз үзләрен тотулары, вакытка сыешулары, куркынычсызлык кагыйдәләрен төгәл үтәүләренә игътибар ителде. Шартлы янгын чыккан очракта һәм кешеләрне эвакуацияләгән чакта кирәкле күнекмәләр ныгытылды. Өйрәнүләрдә 129 номерлы янгын сүндерү части хезмәткәрләреннән тыш Шәмәдәндәге эзләү коткару отряды коткаручылары, лесхоздагы янгын химия станциясе, газчылар, электрчылар, эчке эшләр бүлеге, медицина, ирекле янгын сүндерү хезмәткәрләре дә катнашты. Особое внимание мы обращали, во-первых, это эвакуация людей из здания, где произошел условный пожар, чтобы в здании никого не остался, чтобы данное тушение произвелось без гибели, без травмы студентов данного общежития, а также еще раз повторяю, для повышения боевой готовности наших пожарных подразделений. Сегодня у нас на пожарно-тактическом учении участвовали пожарно-спасательная часть наша, 129-я, также дополнительная пожарная техника, которая имеется на территории района. В общем, прибыло около 7 пожарных единиц. Задача пожарно-тактического учения была это отработать слаженные действия личного состава пожарной охраны, а также персонала общежития Сабинского аграрного колледжа. Кроме этого, на учение прибыли наш начальник от 7-го отряда Сафин Ренат Рашидович и его заместитель. Ну, в принципе, задачи, ту, которая перед нами стояла, мы справились. Недостатки все равно были выявлены. Над недостатками будем работать, чтобы в последующем данной ошибки не повторять. Янгынга каршы туру хезмәткәрләре бу эштә төп бурыч гадәттән тыш хәлләр килеп чыкканда паникага бирелмәүне, тиз һәм тәртип белән эш итүне иң мөһиме дип саный. Гомумән кисәтү, профилактика эшләре беренче урында торырга тиеш. Әлбәттә, профилактика иң беренче урында торырга тиеш инде. Безнең төп задача дип әйтгәндә булдырмаска, кешене өйрәтергә, балаларны өйрәтергә, менә нәрсә белән, ситуациядә нәрсә белән кулланырга, ничек чыгарга дип инде. Шуның моның нәтиҗәсенә караганда дагы һәр кеше үзенең действияларын дип әйтәбез инде төгәл эшләгәч, бу значит профилактика бу объектта яхшы бара. Моны бездән генә тыш, без генә түгел, бездән тыштаган үзләре дәге менә квартал сайын шундый тренировкалар үткәреп торалар инде. Чөнки бу объект бит с массовым пребыванием людей инде. Монда төнне дә балалар, кешеләр куна дип әйтәк, бу особый вниманиедә тора торган объект. Шуңа күрә алар аны үзләре дәген нашу профилактик эшләре алып барылу, профилактик эшләрен алып баралар. Өйрәнүләрне янгынга каршы федераль хезмәтнең 7нче отряды начальнигы Ринат Сафин һәм аның урынбасары Дилүс Мирзагалямов күзәттеләр, бәя бирделәр. Тренировкаларны даими үткәрүнең әһәмияте бик зур. Алар катнашучыларда куркынычсызлыкны кайгыртуның билгеле бер күнекмәләрен барлыкка китерә. Ачыкланган кимчелекләрне төзәтү исә алга таба эшне яхшырак оештыруга этәргеч булачак.